Assalamu alaikum dostlarım. Garap tilindəgi salam tынычлык, татулык дип тәрҗемә ителә. Бу сүз үзендә никадәр тирән мәгънәләр йөртә. Безнең планета шул кадәр күп төрле һәм кызыклы, анда төрле халыклар, төрле мәдәният вәкилләре яшый. Дөньяда тату яшәргә омтылып, бер-беребезне танып белү ничек яхшы. Бүгенге чыгарылышта biz яңадан Авропаның иң матур илләренең берсенә китәчәкбез. Аның илһамландыра торган таулары, шарлавыклары, борынгы күперләре һәм сарайлары. Үзләренең тарихы белән йөрәкләрне дулкынландыргыч славян мәчетләре. Без Güzel Bosna һәм Герцеговинада. Добро дошли! Безнең бүгенге тукталу ноктабыз илнең төньяк көнбатышындагы Bosanska Otoka яки тәрҗемәдә Босна утрауы дип аталган кичкенә авыл булды. Славян һәм шул ук вакытта мусулман Боснасы һәм Герцеговинасында да шундый искиткеч атмосфералы һәм матур урын бар. Bosanska Otoka Una елгасының ике ярында, шулай ук 24 елга утрауларында орнашкан. Зур булмаган утрауларның берсендә бу урыннарның төп истәлекле урыны шәһир мәчете бар. Мәчет 1565 елда Босна һәм Герцеговинаның мәдәнияте һәм архитектура стиле нигезендә Османлы дәүләте солдатлары катнашында агачтан төзелгән. Moje srce tužno je što ne ima sreće te. 1891 елга кадәр ул үзенең беренчел кыяфәтен саклап калган. Аннары 4 тапкыр җимерелгән. Туксанынчы еллардагы сугыш вакытында җимерелгәннән соң соңгы реставрация 2001 елда тәмамланган. Шәһир мәчете Авропада елга буенда орнашкан бердән-бер мәчет булып санала. Кызганычка каршы, без килгәндә мәчет бинасы ябылган иде. Без эшкә керә алмадык. Аллаһ Таала бергән бу гүзәл атмосфераны яңадан кабат тоеп кайтыр өчен киртәләр юк. Ahmed